Деревня без воды. Без воды мы уже давно, мы рады даже, что вы приехали, что вы будете показывать. Может, как-нибудь решится этот вопрос. Буар айнының әлши аулында суға қытлық май айында башланды дей жерлі холық. Үш скважинаның икісі қым һәм болшық белән тығылған. Шуңа ішә торган чиста су авыл йортларының бик азынагына килә. Онсы да үзеклек белән самавырдан аккан сыман гына. Немножко было, да и сейчас нет уже, все. По утрам, говорите, бывает, да? Да, 2-3 часа станешь. Бу авыл шактый зур, биредә 700-га якын кеше яши. Менә шундый эссе җәйге көннәрдә сусыз утыру бигрәк тә зур сынау ди җирле халык. Ярыйла авылда берничә менә шундый ныгытып ясалган кыйлар бар. Алардан чыккан суны эчәргә дә һәм башка максатларда кулланырга да мөмкин. Күпләр үз хуҗалыкларында менә шундый скважина бораулаткан. Владимир Садовников күршеләрендә су белән тәэмин итә. Тик җиткереп булмый, эссе җәйдә бакчадагы яшелчәгә дә күп кирәк. 200 литр выйдет и все. Моннан 200 литр су алып була инде, аннан килми башлый. Җир астында су җыелганын көтеп торырга кирәк. Машинасы булган кешеләр ишә торган чиста суны хәтта күрше Ульян өлкәсеннән алып кайта. Не доезжает Цельно, он уже Ульяновская область. Минем ирем Ульян өлкәсенә Цельнага йөри, шуннан суда алып кайта. Үзебезгә кунакка килүчеләргә дә су алып килергә кушабыз. Да вообще, куда девать? Хорошо у меня еще машина, а у кого нет ее? Су мәсьәләсен ничек хәл итәргә җыенуларын ачыклау өчен без Әлши авыл җирлеге бинасына килдек. Ишектә йозак халык әйтүенчә авыл җирлеге башлыгы ялда. Телефоннан да элемтәгә чыгып булмады. Продолжается попытка дозвониться до абонента. Бу проблема хакында Буа районы хакимиятендә дә беләләр. Анда әйтүләренчә, монда сазлык, ком һәм балчык катламы да калын. Шуңа каланчаны чистартып булмый. Забиваются скважины. При большом потреблении вода с собой вытягивает. Мондай күренеш башка җирләрдә дә күзәтелә. Каланчалар тыгыла, чөнки су күп агызыла. Нәтиҗәдә җир астындагы ком һәм балчык кузгала. Ике оешма килеп чистартып карады, барып чыкмый. Махсус җайланмалар кирәк. Судан файдаланган өчен җирле халык акча түләми диләр. Ни өчен скважинаны тыгыла торган урынга куйганнар? Хәзер каланчаны чистарту өчен район бюджетыннан 200 мең сумнан артык акча бүленгән. Бу мәсьәләне атна 10 көн эчендә хәл итәргә ышандыралар. Буа районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.